Эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Леша Фигулина. Исәнмесез? Бүгенге программада. Солкыннар куркыныч түгел. 26 сентябрьдән күп фатирлы торак йортларга җылылык бирү башланды. Котельнялар ничек эшли? Белем бирүдә яңа дәрәҗә. Леногорскиның 12-нче лицейында физика һәм биология кабинетларында заманча җиһазлар барлыкка килде. Мөгаллимнәргә укучыларның фәнгә кызыксынуын уятырга алар ничек ярдәм итә? Һөнәри яңалыклар, файдалы дәресләр һәм киңәшләр. Зәйгрәсендә радио эшлим. Ул кем идеясе белән булдырылган һәм радио дулкыннар аша киләчәктә тагын нәрсәләр тапшырылачак? Әлмәттә җылылык сезоны старт алды. 26 сентябрьдән күп фатирлы торак йортларга җылылык бирү башланды. Шәһәрнең социаль объектларында ул узган якшәмбедә килеп җитте. Әлмәт районы башлыгы Тимур Нугуманов шәһәрнең ире котельняларында булды. Тулырак киләсе сюжетта. А там тоже потом выровняется, где-то у них будет на подачу около 10, обратно 2,2. Котельняларда эш кайный. Җылылык сезоны башланды. Әлмәт районында 204 котельня исәпләнә. Шуларның 44-м шәһәрне җылыта. Әлмәт районы башлыгы Тимур Нугуманов һәм шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе Айнур Исхаков ире котельняларның эш барышын тикшерде. Социаль объектлар, балалар бакчалары, мәктәпләр, хастаханәләр беренчеләрдән булып җылытыла. Ә фатирларда яшәүчеләр туңмасын өчен идарәче компанияләр махсус оешмалар белән хезмәттәшлек итә. Җылылык бирүне ачалар, басымны җайга салалар. Кайбер йортларда температураны көйләү пунктлары бар. Аларда җылылык +8 һәм оннан түбәнрәк булганда гына кабызыла. Аңа кадәр трубалар әле суык булачак. Если в каких-то жилых домах в ближайшие дни не появляется тепло, это только связано с тем, что там установлены температурные пункты регулирования. Ну, соответственно, если возникают вопросы, можно обращаться в свою управляющую компанию, там будут разъяснения данных. АПТС хезмәткәрләре котельняларны сынау рәвешендә 5 сентябрьдән эшләтеп җибәрде. Район башлыгы сүзләренчә, шәһәрне җылылык белән тиз тәэмин итү өчен барлык шәһәр хезмәтләре дә көчәйтелгән режимда эшли. Ижаудагы 88-нче мәктәпкә билгесез кеше кергән, сакчыны үтергән һәм уку йортына һөҗүм иткән. Балалар арасында корбаннар һәм зыян күрүчеләр бар. Фаҗига уңаеннан Әлмәт районы башлыгы Тимур Нугуманов та кайгы уртаклашты. Сейчас самое главное, конечно, всем сохранять спокойствие, не поддаваться панике, ситуацию под контролем. Шулай ук башлык социаль объектларда тикшерүләр узачагын хәбәр итте. Хокук саклау органнары, мәгариф, социаль һәм сәламәтлек саклау идарәсе җитәкчеләре белән оператив киңәшмә уздырылды. Хилафлыклар ачыкланганда вазгыятьне төзәтү өчен кыска вакыт биреләчәк. Барлык учреждениеләрдә дә куркынычсызлыкны көчәйтү буенча чаралар күрелә. Шул ук көнне шәһәр волонтерлары һәм студентлар мемориал оештырды. Мәңгелек ут янындагы баннерга һәр теләүче Ижауның 88-нче мәктәбендә һәлак булганнар истәлегенә чәчәкләр сала алды. 13 яшьлек мопед йөртүчем авариядә зыян күргән. Юл транспорт һәлакәте Азнакай районының Актүбә бистәсендә теркәлгән. Губкин һәм Ленин урамнары киселешендә Ладаның 14-нче моделе руле артында утыручы 36 яшьле хатын-кыз транспорт йөртү таныклыгы булмаган яшүсмер җитәкчелегендәге мопед белән бәрләшә. Башлангыч мәгълүматлар буенча, автомобиль хуҗасы сулга борылганда каршы якка хәрәкәт иткән 2 тәгәрмәчле транспортка юл бирмәгән. Авария нәтиҗәсендә үсмер Әлмәт медицинасына озатыла. Азнакай районы прокуратурасы балигъ булмаган бала катнашындагы авария факты буенча тикшерү оештырган. Әлмәт шәһәр судында акча сарыф итү турындагы эшне карау дәвам итә. Гаепләнүчеләр эскәмиясенә Сарман районының гараж кооперативының элекке җитәкчесе эләккән. Узган утырышта яклау судтан процесска килмәгән шаһитларны китерүне сорады. Эш материалларында кыштан кергән 48 мең взнос булуы билгеләнә. Тикшерү фикеренчә, аларны хөкем ителүче законсыз туздырган. Вы сами вникали в ведение бухгалтерского учета? Нет, не вникал. У нас члены правления были, ревизионная комиссия. Эш ревизия 50 мең сумга якын акчаны җитмәвен ачыклаган. Әмма тикшерү башында сүз 600 мең сумнан арта акча турында барган. Суд исбатланган 48 мең сум буенча гына эш алып бара. Утырыш шаһитлар килмәү сәбәпле инде бер тапкыр күчерелде. Яклауны 2 кеше, электрик элеккеге кооператив хезмәткәре һәм элеккеге баш хисапчы кызыксындыра. Яклау фикеренчә тикшерүләрне компетенсыз белгечләр үткәргән. Баш хисапчы исә ул вакытта эшкә урнаштырылмаган. Хисапны да барлык кагыйдәләргә күз йомып башкарган. Бу юлы утырышка ниһаять шаһитлар да килгән иде. За время вашей работы один бухгалтер работал, 2, 3, не помните? Когда я устраивался, как раз тоже там устроился, тоже бухгалтер. При мне один был. При вас в ваш период работы один бухгалтер? Один бухгалтер. И вы до этого бухгалтер? Там одна уходила как раз в это время, но практически один был.
Хезмәт хакы айга бер тапкыр бирелгән түләү кагазларында тиешле имза. Тулайым алганда барысы да гадәти, ләкин шаһидлар төрлесе төрлечә сөйлим. Гаепләү дә, яклау да суд игътибарын шуңа юнәлтә. Өстәвенә адвокат судтан язу экспертизасын билгеләүне сорыйм. Элекеге кооператив рәисе барлык документлардагы имзаларны мин куймадым дип раслыйм. Прокуратура гаепләү ягы буларак кына түгел, әтеп күзәтчелек органы буларак хисапларны махсус кагыйдәләргә таянып башкарга киңәш итә. Туганлык җипләренә өметләнмәскә кирәк ди ул. Кооперативның элекеге баш хисапчысы белән хөкем ителүченең ерак туганнар булуы сорау алган вакытта билгеле булды. Хөкем ителүче фикеренчә ерак туган да бу очракта гаепле булырга мөмкин. Процесс барышында адвокат берничә дәгъва белдерде. Шуларның берсендә ул судтан бәйсез аудитор ярдәмендә бухгалтерлык тикшерүен билгеләүне сорады. Барлык үтенечләрен дә исәпкә алу өчен суд тәнәфестән 5 октябрьгә кадәр алды. Агымдагы елның 8 айында әлмәтләр яктырткычларга кагылышлы шикаятлар белән 101 гариза калдырган. Аларның берлеше халык контролендә, калган өлешем Светсервис муниципаль предприятиесенең диспетчерлыгына килгән. Белгечләр сүзләренчә, хәзер шәһәрдә 500гә якын фонарь кирәк булган караңгы участоклар исәпләнә. Аларны урнаштыру буенча барлык чараларга 50 миллион сум акча кирәк. Безнең иҗат төркеме бу хәлгә ачыклык кертергә тырышты. Әлеге мөрәҗәгатьне халык контроле порталында Ходи Такташ урамындагы шәхси йортларның берсендә яшәүче калдырган. Спецсервис белгечләре шартлауклы буалардагы караңгы урыннарны яктырткычлар белән тәэмин итәргә тиеш. Роза Мөдәрисов хезмәттәшләре кебек үк 8 сәгатьлек сменада эшлим. Урам мотларын ремонтлау эшләрен төшке ашка кадәр башкарга тырышалар. Электрик булып ул инде 34 ел хезмәт куя. Шуларның 13-ен Светсервиста эшлим. Бер лампочка алыштыру өчен электрик сүзләренчә 2 хезмәткәр кирәк. Халык шәһәр хакимиятенең игътибарын яктырткычларның җәмәгать киңлекләренә генә түгел, ә мәктәпләр янындагы тротуарларга да җитмәвен юнәлтә. Муниципалитет биредә махсус җайланмалы яңа яктырту шелтәрен булдырырга кирәк дип җавап бирә. Бу очракта лампочка алыштыру гына җитмәячәк. Багана нигезендәге җайланма бәясе 8100 сум тәшкил итә. 9 метрлы терәк 58124 сум. Өстәвенә моңа яктырткыч кирәк. 50 ваттлыгы 3500 тирәсе тора. Тагы да яктыраклары 9500 сумга кадәр җитәргә мөмкин. Нәтиҗәдә бер фонарь 100 000 сум тирәсе чыга. Халык контролендәге менә бу мөрәҗәгатьне Илнур исемле кеше калдырган. Язган адресы буенча ул шәһәрнең иске өлешендә Төхвәтөлен урамыннан ерак булмаган йортта яши. Ә бу Әлмәтнең проблемалы караңгы участокларының берсе санала. Цена вопроса 18 миллионов, нужно освещать эту территорию. Бу өлкәне яктырту өчен 18 миллион сум таләп ителә. Тагын Тимирязев урамыннан Советская урамына кадәр Пушкин урамында яктыртырга кирәк. Начиная с Тимирязева до Советская. Макаренко урамы белән тоташкан урын Нефтчеләр проспектында да караңгы. Гомумән алганда 500-550 фонарь кирәк. Бу якынча 50 миллион сум. Өстәвенә санкциялар сәбәпле бәяләр дә арта. Хәзерге вакытта шәһәрдә 14 000 яктырту ноктасы бар. Шәһәр буенча барлыгы 101 гариза килгән. Узган елның шул ук аенда Спецсервис 120 мөрәҗәгать кабул иткән. Бүгенге көндә йөзләгән гаризаларның 68-е хәл ителгән, 33-е эштә статусына ия. Ә тагын 10-сын хәл итәр өчен күрсәтелгән адреслар буенча яктырту шелтәрен яңадан төзергә кирәк. Шәһәр электриклары кайбер объектларга хезмәт күрсәтә алмый, чөнки яктырткычларга подрядчы оешмадан 5 ел гарантия бирелә. Төзүксезлекләрне нәкъ менә алар тәртипкә китергә тиеш. Стоматология поликлиникасы янындагы караңгылыкка зарланган әлмәтләр өчен күңелле яңалык. Биредә яңа светодиодлы яктырткычлар урнаштырылды. Капиталь төзекләндерүдән соң Фәнис Яруллинның музей йорты кабат үз ишекләрен ачты. Ул беренче кунакларын да каршы алды. Иң сөенечлесе алар арасында аның тормыш иптәше Нурсия ханым да бар иде. Очрашу ничек үтте, тулырак киләсе видеоязмада. Түшәмен, идәнен, монда инде весь сүтеп, яңадан җирдиләр. Шулыкны калдырып ниләрне, стеналарын. 2010 елның 28 августа көнне Баулы районы Кызылъяр авылында якташыбыз Фәнис Яруллинның музей йорты үз ишекләрен ачты. Шул көннән соң әдипнең иҗаты тормыш юлы белән кызыксынучылар районнан гына түгел, тирә-як өлкәләрдән дә экскурсиягә килә башлады. Шушы көннәрдә музей йорт беренче кунакларын яңарып каршы алды инде. Иң төп максаты музейны җылыту иде. Ләкин ул бит инде бер җиргә тотынсаң, икенче җиргә дә кирәк була. Шуңа күрә тышта беседка бар, Фәнис абый ялайтыр ярата торган, аның да инде идәннәрен бөтенләй алыштырдылар. Һәм тышкы якта брусчатканы алыштырдылар. Анда инде ул ватылган иде.
хәзер бик яхшы. Һәм инде фундаментны бөтенләй ныгыттылар. Нурсия апа белән очрашу вакытында район башлыгы Ильяс Гозаиров Фәнис Яруллинның иҗаты турында сөйләштеләр. Аның исән чагында булган вакытларын сагынып искә алдылар. Китапларын, фоторәсемнәрен карадылар. Нурсия ханым сүзләренчә, нинди генә вакытта да авыл халкы Фәнис Яруллинны, Фәнис Яруллин авыл халкын яраткан, хөрмәт иткән. Ул һәр вакыт көчле рухлы булып, башкаларны да авырлыкларда сынмаска, сыгылмаска идәгән. Менә бу күч турында сөйләгез әле. Қолы білән тұтып, ручканы да бет өмені бір қолы білән тұтыр, екіншісі бәрі итәдірие. Бұлайғына бір қолы ғына жүрмедір яныңып деп. Нурсия апа һәр сүзе сайын музей йортны карап торучыларга, Фәнис Яруллинның иҗатын яшь буынга җиткереп торучыларга рәхмәтен җиткерде. Фәнис Яруллин исән вакытта, хәзер үзен генә һәр вакыт зурлап каршы алулары өчен чиксез бәхетле икәнен әйтте. Очрашу истәлек итеп Нурсия ханым Ильяс Гозаировка Фәнис Яруллинның китабын бүләк итте. Соңрак Нурсия Яруллина укучылар белән очрашуга барды. Аннан соң Баулы китапханәсендә Фәнис Яруллин иҗатын сөючеләр белән очрашты. Индира Сайфуллина, Булат Минхажев, Көньяк, Көнчыгыш хәбәрләре. Авыл укучылары булачак һөнәрләрен бүген үк үзләштерә. Зәй районының 2 мәктәбендә аграр сыйныфлар эшли башлады. Бу балаларга нинди өстенлек бирәчәк, Адилә Борханова белә. Аграр дәресләрне мәктәп эскәмиясеннән 1 сентябрьдән Татарстан мәктәпләрендә аграр класс булдыруны гамәлгә ашыру башланды. Яңа уку елында әлеге республика программасына Зәй районыннан 2 авыл Сәүләй һәм Кадыр мәктәпләре кушылды. Сәүләй мәктәбенең 7-нче сыйныф укучыларына 1-нче дәресне Казан уку йорты белгечләре үткәрде. Аграр класслар Агрокөч холдингы ярдәме белән булдырылды. Максаты балаларны кичкенәдән авыл хуҗалыгы белгечләре буларак әзерләү. Программа 4 елга исәпләнгән. Мондый дәресләр укучыларның үзләренә дә ашый, киләчәктә бәлки авыл хуҗалыгы юнәлешен сайларбыз диләр. Аграр сыйныфлар республиканың 6 район мәктәпләрендә ачылган. Аның буенча айга бер тапкыр Казан дәүләт ветеринария медицинасы академиясе һәм Казан дәүләт аграр университеты укытучылары махсус дәресләр уздырачак. Моннан тыш атнага 3 тапкыр онлайн укулар оештырылачак. Адилә Борханова, Денис Сипатов, Максим Майоров, Көньяк, Көнчыгыш хәбәрләре. Лениногорскиның 12-нче лицейы физика һәм биология кабинетларына яңа уку җиһазлары алу өчен Татнефть грантын отты. Хәзер дәрестә организм күзәнәкләрен һәм хәтта аларның эчке төзелешен күргә мөмкин. Бу уку процессына ничек тәэсир итә? Чувствуешь себя прям как будто преподавателем вуза. Гамәли белем бирү хәзер бөтенләй башка дәрәҗә алды, ди физика укытучысы Татьяна Краснова. Хәзер төп юнәлешләр механик, җылылык, электродинамик һәм оптик күренешләр буенча барлык җиһазлар да бар. Җитди тәҗрибәләр, мәсәлән, кайнап торган су кулланыла торганын үткәрүдә, ләсән инде физик процессны визуаль рәвештә гамәлгә ашыруга мультимедиа җиһазлары ярдәмгә киләчәк. Физика буенча олимпиадалар призеры булачак чыгарлы сыйныф укучысы Никита Романов әйтүенчә, яңа җиһазлар уку материалларын аңлауда зур ярдәм күрсәтә. Егетне алда имтихан көтә. Биология кабинетында хәзер организмның күзәнәк төзелешен дәреслектәге рәсемнәрдә генә түгел, ә микроскоп астында тиресендә күрергә мөмкин. Шулай ук сыйныфта төрле скелетлар, бальзамланган хайваннар да урын алган. Мультимедиа комплекслары физика буенча бәдии өчен заманча җиһазлар, Joule ленз җыелмасы, эбонит таяклары, компьютерга ташу мөмкинлеге булган электрон микроскоп, баш мие киселешенең интерактив моделе. Бу грант акчаларына сатып алынган җиһазларның кичкенә исемлеге. Мондый җиһазларсыз табигый фәннәрне тирәнтен өйрәнеп булмас иде. Лицей директоры хәзер мөгаллимнәргә эшләү укучыларга белем алу мавыктыргыч шөгыльгә әйләнде ди. Яңа җиһазлар өстәмә белем алуга тәрән, шул рәвешле балаларда кызыксыну уяна. Үсеп килүче буынны кайгырту төбәкнең мәгариф йортларын яңадан җиһазландыруга һәм гомумән белем бирү сыйфатын артыруга ярдәм итү Татнефть үз алдына шундый мөһим бурычлар куя. Баулы районы авыллары буйлап Татарстан Республикасы Фәннәр академиясенең Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институты вәкилләре фәнни хезмәткәрләр тарафыннан эшләнү тикшерү эшләре алып барыла. Ул Кызылъяр авылында да үтте. Индира Сайфуллина дәвам итә. Экспедиция вәкилләре белән очрашуга авылларда гомер итүче тарихны яхшы белгән, актив тормыш алып баручы өлкән яшьтәге абый-апалар килә. Кызылъяр авылына сәяхәт мәдәният йортында очрашудан башланды. Анда кунакларны эчтәлеге ягыннан бай күргәзмә белән каршы алдылар. Әлеге экспедициянең максаты дәвамы тарихны барлап авыллар турында китаплар чыгару. Без бу экспедициядә төрле юнәлешләр буенча эшлибез. Шәхсән мин үзем
музыка юнәлешендә, бию, җыр юнәлешендә эзләнәм. 10 балалы гаиләдә туып үскән Ләүия апа Шәйхетдинова да Татарстан Республикасы Фәннәр академиясенең Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институтының өлкән фәнни хезмәткәре Алина Хөсәенова белән озак итеп сөйләште. Ләүия апа үзенең бала чагы, яшүсмер вакытларындагы уеннар, татар халкына гына хас булган гореф-гадәт, йолалар хакында бәян итте. Балачаклар безнең шорта бик күңелле. Нинди гаеп югы, йөгереп уйный торган, туп белән уйныйдыр, лап та уйныйдыр. Сөяктән җыган нәрсәләр аланы шәбәй, аны сукып уйныйдыр. Гомере буе тальян гармоннарда уйнаган бүгенге көндә дә сәхнәләрдә чыгыш ясаучы Фәнис Галиуллин очрашуга берничә тальян гармонын да алып килгән. Гармон уйнау, кич утырулар, армиягә озатулар, су буйларын әйләнү, кичке уеннар хакында ул озаклап сөйләде. Башлап җибәргәндә беренче гармончы уйнап җибәрәм әллә кешеләр әйтәм. Димәк гармончыдан тора бит инде мәҗлеснең ничек баруы, шулаймы? Җырлар, мөнәҗәтләр, такмак-такмазалар, кичке уеннар хакында Люция Хафизова сөйләп тә, көйләп тә күрсәтте. Тел, әдәбият һәм сәнгать институты вәкилләре, фәнни хезмәткәрләре авыл буйлап та эзләнү эшләрен дәвам итте. Аларны мәдәният хезмәткәрләре озатып йөрде. Индира Сайфуллина, Булат Минхаҗев, Көньяк Көнчыгыш хәбәрләре. Татар инглиз телләрендә радио дәресләре, мәдәният яңалыклары. Зәйгресе үз радиостанциясендә тапшырулар чыгара. Радио җитештерү өлкәсендә ничек эшлим һәм энергетиклар радио дулкыннары аша нәрсәләр белә? Это конференц-зал, но на время радиопередачи она становится радиостудией. Электр станциясе тормышым радио Заинкада чагылам. Атнага бер тапкыр Зайгрысы үз радиостанциясенең туры эфирына чыгам. Исемне озак уйларга туры килмәгән. Станция халык арасында Заинка исемен йөртә. Зәйнең иңер предприятиеләрнең берсендә үз радиостанциясен эшләтеп җибәрү идеясын электр станциясе җитәкчелеге тәкъдим иткән. Коллектив та моны хуплый. Өстәвенә радиошилтәр белән станция һәрвакыт җиһазландырылган. Җитештерү ихтыяҗы әнә шундый. Радио Заинка 1 ел чамасы эшлим. Башлангыч чорда атнага бер тапкыр ул тыңлаучыларны җитештерү яңалыкларын, иҗтимагый, мәдәни һәм спорт тормышы белән таныштырган. Соңрак туры эфирга чыга башлыйлар. Энергетиклар радио эфирдан һөнәри тармакның соңгы яңалыклары һәм Зәйгресе тарихы белән танышам. Инглиз телен өйрәнәм, эштә арымас өчен киңәшләр дә алалар. Киләчәктә радио Заинка татар теле буенча радио дәресләр бирергә ниятли. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең рәсми сайтыбызда таныша аласыз. Без социаль җитәлләрдә бар, хәбәрләр юлагыз. Бүгенгә менә шулар, исән-имин булыгыз.